Мәҗит Гафури, Кара елан менән Тәлмәрйендәр батшаһы. Бер вакыт Кара елан бик картайды. Арыкланды, ике күзе хуқырайды. Күз күрмәгәс, авауларга хәле килмәй, асыгып бер көнде был хәлдән тайды. Аслыкка берәй сара кылмак булып, Тәлмәрйен күп күл буена китте шуып. Кайгырган рәвештә тора шунда. Булмакмы дип нисек тә бер хәйлә корып. Бер Тәлмәрйен күреп әйтте эйеп башын. Эй, елан, нигә улай кайгыраһың? Әйтте елан. Мин кайгырмай, кем кайгырһын? Һәр вакыт Тәлмәрйен ине минең ашым. Инде уны ашау булды харам. Булай булгас, мин нишләйем? Кайда барам? Был һүзне ишеткәс, Тәлмәрйен китте, елан хәлен батшаһына хәбәр итте. Шул сәгатьтә Тәлмәрйендәрнең батшаһы һикерә-һикерә елан янына килеп җитте. Батша һорай килү менән: "Ни хәл, елан?" Елан әйтте: "Инде миңа калманы хан. Тәлмәрйендәр батшаһына ат булһын дип, явыз дуга кылды миңа бер зур ишан. Дугаһы кабул булган икән, белдем, риза булып, инде бuna һиңа килдем. Инде мине нишләтһәң дә ихтыярың. Юлыңа үз-үземде бүләк кылдым." Батша еланга атлануды хөрмәт белде, хуш күреп, еланды шундук екте. Уйламаган ердән был эш тарганга шатланды был батша, рәхәтләнде, көлде. Инде елан ашау кәрәклекте аңлата. Батша бирә һәр көн уга пар Тәлмәрйен. Шулай итеп, Тәлмәрйендәрнең батшаһын алдаштырып, ашап ята бик тәмле ем. Батшала үз-үзенсә гаять эре. Еланды кәрәк сакта менеп йөрөй. Кыдыгып уенсыкка халкын хатып, алдана әле лә күп илдәрнең әмире.